Исәмесез, шәршәмбе 31 гыйнвар яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Түбәдән машина өстенә кар төшкән. Телевизор 2 раза трясло от падения снега. Гадәттән тыш хәлнең сәбәпләре нидә? Зыян күргән ир-ат үзен ничек хис итә? Алия Сабирова ачыклады. Кар бураннар сәбәпле Казан ишек алларының 30%-ында шөпшәр чыгарылмаган. Безнең контейнер площадкаларга мусоровозлар дип әйтгәндә килеп җитә алмыйлар. Кар, буран. Штаб утырышында нинди проблемалар күтәрелде? Шулпан Касымова җиткерә. Зәңгәр күлләр һәм аның тирә-юнен матурайтырга һәм яңартырга җыйналар. Бүген яңа проектны тәкъдим иттеләр. Аның үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Бу уникаль безнең биоразнообразиене саклау өчен кеше потокларын кирәк киметергә. Кремльдә узган тәкъдим итү чарасыннан Илдар Сафиуллин. Татарстанда һава торышы үзгәрде, температура 0-га кадәр күтәрелә, кояш язгыча карый башлады. Бу кәефне күтәреп кенә калмый, кызганыч, гадәттән тыш хәлләр дә китереп чыгара. Шәһәрдәге кайбер йорт түбәләре көчле бураннардан соң һаман да чистартылмаган. Алардан кар ишелеп төшеп, Россиянең берничә төбәгендә, мәсәлән, Тверь, Киров һәм Ярославльдә кешеләрнең сәламәтлегенә зыян килде. Казанда да мондый күңелсез хәл була. Кулагин урамында бер машинаны кар баскан. Шоферын хастаханәгә илткәннәр. Прокуратура тикшерү башлады. Шул ук вакытта бу йорт түбәсе һаман да кардан чистартылмаган. Тулырак Алия Сабирова. Изначально упал с крыши снег, просто большая волна такая достаточно. Упал вот сюда, во двор. Казанның Кулагин урамындагы 4нче йорт янында килеп чыккан гадәттән тыш хәлне Григорий үз күзләре белән күргән. Ул әйткәнчә, түбәдән ишелеп төшкән кар өеменең беренчесендә Лада Приора батып кала. Озакта үтми икенчесе бу машинаны күмеп киткән. Очень мощная волна была. Ощутилась в ногах и... Кар ишелгән тавыш бик көчле булды. Машина шоферы янына барып, хәлен белештек. Куллары канаган иде. Нәтиҗәдә автомобиль түбәсе янчелгән, тәрәзәсе ватыла, ишекләре кайрылган. 32 яшьлек машина йөртүчесен РКБга алып китәләр. Пассажир бы, если там с ним был бы, насмерть. Сделали компьютерный томограф головы. Томография, рентген тикшерү үткәрдек. Пациентның җитди җәрәхәтләре юк иде. Башы һәм кулларына бераз зыян килгән. Авыртуны баса торган дарулар билгеләдек. Хастаханәдә озак тотмадык, өенә кайтарып җибәрдек. Күрмәгәннәр тавышын ишеткән, ишетмәгәннәр сизгән. Түбәдән төшкән кар шул кадәр күп һәм авыр була, аяк астында җир titrәгән кебек тоелды ди монда яшәүчеләр. Стекла задребезжали. Сильно даже телевизор дребезжал, вот так, не показывал. Даже дом трясся, мне показалось. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан җирдә бүген машина юк иде инде. Иртән трактор ишелгән, карны чистартты диләр йортта яшәүчеләр. Бер урынны кызыл тасма белән әйләндереп алганнар, өстән кар асылынып тора. Әлеге йортның түбәсенә игътибар итсәк, кышкы язгы чорда күпләп карбыз төшмәсен өчен куелган тимер киртәләр аның ян-ягында гына урнашкан, урта өлешендә юк. Күрәсен кар машина өстенә нәкъ менә шуннан төшкәндә инде. Бу хәлгә бер көн кала әлеге йортта яшәүчеләр түбәне кардан чистартуны сорап халык контролена язган була. Периодически чистят. Моңарчыда түбәдән кар асылынып торганы бар. Кайбер вакытта гына чистартып китәләр. Көчле бураннардан соң карны төшерүче булмады әле. Моннан йөрергә бик куркыныч. Балаларны мәктәпкә илткәндә бу урынны тиз генә йөгереп узарга тырышабыз. Монда яшәүчеләр сүзләренчә йортка уют сервис идарәче оешмасы хезмәт күрсәтә. Гадәттән тыш хәлдән соң да түбәне чистартмаганнар иде. Прокуратура тикшерү башлаган. Прокуратура йортны карап тору, аның түбәсен кар һәм боздан чистарту өчен җаваплы кешеләр эшенә бәя бирәчәк. Тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле чара күрелер. Идарәче оешма җитәкчелеге белән элемтәгә керә алмадык. Андагы хезмәткәрләрнең берсе хәбәр итүенчә, бу хәлдән соң алар шәһәр буенча йортларны тикшерергә чыккан. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Ләйсән Сәитова, Дарья Кореева, Яңа Гасыр каналы. Безнең каналда эфирда репортаж эфирга чыкканнан соң Казанның Мәскәү районында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Александр Маловның фатирына су үтү мәсьәләсе буенча район прокуратурасы тикшерү башлады. Ул Татарстан прокуроры Альберт Суяргулов кушуы буенча эшләнә. Ветеран 16 ел буена әлеге проблеманы хәл итә алмый. Гәрчә йортка капиталь ремонт ясалган булса да, Александр Малов яшәгән Бастани урамы 56-нчы йорт түбәсеннән кар сулары фатирларга үтеп керә. Тикшерүне тәмамлагач, Мәскәү районы прокуратурасы торак проблемасының еллар буе хәл ителмәвендә кем гаепле булуын билгеләячәк.
Казанны кордан җыештыру буенча зур эш дәвам итә. Бүген Өмәгә Вахитов һәм Иделбуй районнарындагы вуз көллиятләрдә белем алучы студентлар да кушылды. Алар агрономия урамындагы балалар йортына керү юлларын 18-нче шәһәр сырхауханәсенә бара торган тротуарларны тәртипкә китерде. Шулай ук төрле оешма предприятиедә эшләүчеләр дә кулларына көрәк алып кар көрәргә чыга. Бүген Уникс баскетбол клубы тамашачыларга тукталышларга һәм метрога барганда уңайлы булсын өчен баскет-холл тирәсен кардан чистартты. Biz үзебезнең тарафыннан да администрацияның хезмәткәрләре белән төшке аш вакытында үзебезнең янда булган тротуарларны чистартырга чыгабыз. Бергә бу карны җиңәрбез. Без бүген үзебез теләгебез белән шәһәрне чистартып чыктык. Һәм без аны 18-нче поликлиникага кадәр чистартабыз. Чөнки монда балалы коляскалар белән йөриләр, әби-бабайлар йөриләр. Кар йөрүгә комачаулый. Шуңа аны чистартып торырга бик мөһим. Дорожникларның бу көннәрдә эшләре бик күп, һәм шуның өчен без дә аларга булышыр өчен чыктык. Үзебезнең өлешебезне кертергә булдык. Чөнки монда без үзебез дә йөрибез, һәм өлкәннәр дә бик күп йөри. Юлларны җыештыручылар бу көннәрдә чын мәгънәсендә көнне төнгә ялгап хезмәт куя. Казанда гыйнвар аенда гына 23 смена эшләгән машина йөртүчеләр бар. Алар көненә гадәттәгедән 2 тапкырга күбрәк рейс ясаган. Мондый хезмәт батырларының эш куәтенә кайвакыт техникада чыдамый, кар җыештыручы машиналарның двигательләре софтан чыга. Бүген Казанны тәртипкә китерүче ир-егетләр белән Лиана Бахтиева аралашып кайтты. Радик Саляхов 40 ел машина йөртүче булып эшли. Шуның 7-сен шәһәрне чистартуга багышлаган. Моңарчы мондый көчле бураннар булганы юк иде ди ул. Бүген иртәнге 6-дан Сибгат Хәким урамында эшли. Үз бушаткыч машинада ялларсыз көненә 10 сәгать хезмәт итә. 40 тонна кар чыгара. Эш авыр булса да үземә ошый ди. Кичкенә вакыттан бирле инде әти белән бергә эшлидер идек. Әтигә утырып җиреп шунда машина йөртергә өйрәндем, ремонтларга. На Бога надеюсь, сам не оплошай, получается. Стараемся. Радикка Василий Андреев булыша, аңа 52 яшь, экскаватор йөртә. Карны җыеп үз бушаткыч машинага тии. Экскаватор икенче ике бөгендә хәзер ди ул. Төшке ашыда үзе белән. Карны шәһәрдән тизрәк чыгарып бетерик дип эштән туктап торган арада машинада гына ашыйлар. Раз снег сыпется, понятно уже. Некуда деваться. Буран башлангач та эш сәгате озынаячагын аңладым. Бу мине куркытмады. Элек 8-10 сәгать эшләсәк, хәзер төнлә дә, тәүлек буе да хезмәт куябыз. Шәһәрне тизрәк чистартып бетерергә тырышабыз. 20 яшьлек Раил Гыйлячев Спас районының Антоновка авылыннан. Шәһәрне төзекләндерү оешмасында ярты ел гына хезмәт куйса да, эшне төптән өйрәнгән. Күңелсез хәлгә дә калган бар ди егет. Машиналар менә тротуарларга мендереп куялар арты белән инде. Без щетка белән барып, чистартып тротуарларны электрик алабыз инде. Аннары инде бай кетеп торабыз. Оформляйте. Поэтому шундый просьба инде водительларга инде, чтобы күп куймадылар инде тротуарларга, когда чистка территории. 17 январдан Казанда яуган кар айлык норманың 125% тәшкил итә. Юлларны җыештыру өчен 1100 махсус техника җәлеп ителгән. 771 урам җыештыручы хезмәт куя. Бик авыр техника түзми ватыла, тиз генә ремонтлап чыгарабыз инде. Егетләрне дә слесарьларны тотабыз соңга кадәр. Рөстәм Миңнеханов буйрыгы буенча кар җыештыручыларны барлык кирәк-ярак белән тәэмин итәләр. Кайнар ризык китерәләр, премия түлиләр. Оешмалар өстәмә техникада сатып алган. Лиана Бахтиева, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казан шитендәге Зәңгәр күлләре дәүләт тарафыннан сакланачак, шул ук вакытта туристлар өчен ачык булып калачак. Бүген башкалада әлеге сулыкларның табигый үзенчәлекләрен саклау һәм үстерү концепциясын тәкъдим иттеләр. Аны әзерләү бурычын республика рәисе Рөстәм Миңнеханов узган елның көзендә куйган иде. Татарстанның шәһәрләр үсеше институты белгечләре әйтүенчә, күл буйлары Россиянең милли парклары үрнәгендә иң матур ял урынына әвереләчәк. Анда килгән кешеләр табигатькә зыян китермичә генә ял итә алачак. Моңа ничек ирешмәкчеләрен Илдар Софиуллин ишетеп кайтты. Су элек-электән кешелек тормышында иң әһәмиятле, иң кирәкле әйбер булган һәм бүген Казан Кремлендә дә нәкъ менә су, инде төгәлрәк әйтсәк, Зәңгәр күлләренең киләчәк язмышы турында фикер алышалар. Мәсьәләнең ни дәрәҗәдә җитди булуын нәкъ менә шы Кремлдә үткән җыелыштан да аңларга мөмкин. Монда әйтүләренчә, инде якын киләчәктә үк Зәңгәр күлләр һәм аң янындагы табигать та шушы тарихи корылма Кремль кебек кунакларны җәлеп итә торган гаҗәеп матур урынга әверелергә тиеш. Зәңгәр күл тыюлыгы безнең
иң уникаль объект республика буенча. Бирге төрле министрлык, ведомстволардан вәкилләр килгән. Зәңгәр күлләрне саклау мәсьәләсендә алтын урталыкны сайладык дип белгечләр. Туристларга да киртә куярга ярамый, тирә-юньгә дә зыян килмәскә тиеш. Моның өчен республика казнасыннан 350 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Эшнең беренче этабында 76 миллионы тотылган инде. Бу акча яр буйларын ныгытуга һәм башка максатларга юнәлтелде. Ә калган 295 миллион сумга быел зур хезмәт башкарылачак. Без беренче этапны уздык, алда тагын зур эшләр көтә. Ярты гасыр эчендә республикада 3133 табигый объект юкка чыккан. Моның төп сәбәбе кешеләрнең аларга зыян салуында. Промрейтинг аналитика агентлыгының социаль тикшерүне күрсәткәнчә, Казан халкының 90% зәңгәр күлләрнең саклана торган булуын теләй. Республика өчен мөһим табигый тыюлыкны саклау буенча яңа проект тормышка ашырылачак. Бу төбәк дәрәҗәсендәге табигый тыюлык, әмма аны төзекләндергәндә без федераль әһәмияттәге паркларны саклауда кулланыла торган кагыйдәләр буенча эшләргә телибез. Зәңгәр күлләр янына ел сайын 120 меңнән артык кеше килә дип белгечләр. Бу зур сан, сулыкка зыян да салалар. Элек көмеш кебек ялтырап торган күл хәзер тоныкланган. Узган елның сентябрендә Рөстәм Миннеханов аның янына барып белгечләр, җаваплы җитәкчеләр катнашында бу урынның киләчәге буенча җыелыш үткәргән иде. Шуннан соң җиң сызганып эшкә алындылар. Татарстанның шәһәрләрне үстерү институты галимнәр белән берлектә махсус проект әзерләгән. Аның төп максаты кешеләрнең табигатькә тискәре йогынтысын киметү. Без экологлар проектны тулысынча хуплыйбыз. Зәңгәр күл буйларында кешеләргә йөрер урыннар күбрәк булган саен табигатькә азрак зыян киләчәк. Бу төп шарт. Бүген әйтүләренчә, 2025 елда зәңгәр күлләргә керү өчен бер төп урын эко-капка төзеләчәк. Машиналар кую өчен урыннар булдырыла. Парковканың берсе зур зәңгәр күл янында, икенчесе М7 күпере, ә өченчесе Крутушка шифаханәсе тирәсендә ясалачак дип белгечләр. Күп кеше килүен санап торучы җайланма, шүп савытлары урнаштырырга җыеналар. Күлләрдәге су сыйфатын тикшерү өчен эко-станциядә ясалырга тиеш. Где мы сможем на постоянной ежедневной основе брать... Анда республиканың экология министрлыгы белгечләре даими төстә су үрнәген алып торачак. Ел ахырында аларга анализ ясап, күлдә нинди үзгәрешләр булуын белеп була. Шуннан чыгып, нинди чаралар күрергә кирәклеге ачыкланыр. Халык өчен эко-сукмаклар ясала. Кешеләр теләсә каян таптап йөрмәгәч, сулык тирәсендә үләннәр үсәчәк. Зәңгәр күлләр комплексы ул дәүләтнең табигый тыюлыгы. Анда зур зәңгәр күл, кече зәңгәр күл һәм агынты күл бар. 2000 гектар мәйданны биләләр. Комплексның зур өлеше урман мәйданнарында урнашкан. Урман үсәтергән территориясе 1573 гектар. Бер көнгә 8000гә кадәр кеше була бу территорияларда. Бу бик зур нагрузка дип әйтәбез инде. Бик зур нагрузка. Һәм шушы менә чаралар, алар шушы туристик потокларны җәеп җибәрергә һәм бер урынга бик зур концентрация булмасына. Зәңгәр күлләргә килеп су кыйнырга яратучылар мәнфәгате дә исәпкә алынган. Андыйлар өчен 5 махсус урын ясала. Шул рәвешле суга керүен дә тыймыйлар. Билгеләнгән урында гына кыйынгач, кешеләр тарафыннан сулыкка зыян да салынмый. Яңа концепция буенча Казан су елгасы зәңгәр күлләр белән тоташа. Кешеләр кыйынган су елгага агып килә торган була. Кызыл китапка кертелгән үсемлекләр һәм хайваннар. Без күрәбез, монда бик күп кеше йөри. Бу уникаль безнең биоразнообразиене саклау өчен кеше потокларын кирәк киметергә. Зәңгәр күлләр тирәсен заманча яңартканнан соң да монда килеп ял итү, прокат, ашау, эчү һәм экскурсияләрне исәпкә алмаганда түләүсез булачак дип ышандыралар. Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Күрсәтелмәгән хезмәт өчен квитанция җибәрәләр. Карлы көннәрдә чыгарылмаган шүп-чар өчен дә түләргә туры киләчәк. Бүген тарифлар буенча дәүләт комитетында төбәк операторларының 5 еллык эшчәнлегенә багышланган штаб утырышы узды. Ике оператор ПЖКХ белән Гринты бездә шүп-чар реформасы гамәлгә кергән вакытта эшли башладылар. Шуннан бирле халыктан мөрәҗәгатьләр килеп кенә тора. Аларның иң әһәмиятлеләре турында Чулпан Касыймов җиткерер. Казан ишегалларының 30%-ында шүп-чар чыгарылмаган. Менә без хәзер Восстание урамында торабыз. Күргәнебезчә көнкүреш калдыклары контейнер агына сыймыйча кырыйга ия башлаганнар. Төбәк операторы сүзләренә караганда, шүп чыгару машинасы, юллар чистартылмау һәм машиналарны тиеш булмаган урында калдыру сәбәпле кире алмый диләр. Кичә ишегалдан кардан чистартып киткәннәр, әмма монда шүп чыгаручы техника түгел, җиңел машинада көч хәл белән үтә. Бүген көнкүреш калдыкларын алырга килгән машина урау юл аша керде.
Төбәк операторы шөпшәр шығару буенча тоткарлык булачагы турында халыкка алдан иглан иткән. Бер ара чыгарылмыйча торса да, аның өчен акча алыначак. Казан шәһәрендә 10 баллы безнең пробкалар дип әйтә шулай бит. Безнең менә элек бер машина полигоннарга 5 рейс ясаса, бу көннәрне 2 генә рейс ясыйлар иде. Чөнки машиналар пробкаларда торалар, ишек алларын чыга алмыйлар. Но шулай да без эшне җайлап бетерәбез дип уйлыйм. 1-2 көндә бу эш җайланып бетәр. Бүген төбәк операторларының 5 еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясадылар. Шушы вакыт эчендә халык саны да шөпшәр чыгару күләме дә арткан. Төбәк операторлары контейнерлар мәйданнарын күбәйткән. Контейнер мәйданчыклары реестры актуаль. Бу эшне региональ операторлары ел сайын алып баралар. Һәм инде хәзерге көндә әйтеп китәсем килә, менә бу 5 ел дәверендә исполкомнар заявкалары буенча региональ операторлар 22 меңнән артык 5 ел дәверендә 22 меңнән артык контейнерны алыштырып, кайсысындыр көйләп, урнаштырып куйдылар. Бу өлкәдә Тәтеш, Әлмәт, Орша һәм Лаеш районында эш яхшыртылган, әмма кайбер районнарда көнкүреш калдыкларын чыгарган өчен акча түләмәү өчен контейнерларны алып атучылар да бар ди төбәк операторлары. Зимний Горка поселка 2 тапкырында контейнер площадка ясау буенча попытка ясадылар. Аны авыз җирлеге, ләкин халык дип әйтәм дөрес булмас, агрессивный өлешәнең бу контейнер площадкаларны сүтеп аттылар, куйган контейнерларны урманга алып барып ташладылар. 5 ел элекке белән чагыштырганда республикада түләү күрсәткече арткан. Единый платежный документ дибез бит инде бездә аны дөрес булса, анда күпме кеше торганда дөрес иттерүшәнгән булса, вакытында булса кеше түли хәзер. Илгәре бик күп вопрослар була иде. Теге меңләгән кешеләр килә иде. Бөтенесе мусор буенча килә иде. Бөтенесе. Анда бит инде дөресен әйткәндә бер 4-5 ел элек теге 5 проживающий язып куялар иде на всякий случай. Аннары түләгез дип аны кеше битеннән хәле булмагас түләми. Шуның өчен хәзер инде теге күп нәрсә упорядочилар әйткәндә инде теге түлиләр. Аны бит әйттек инде берсендә 99%, грендә ПЖКХда 97%. Штаб утырышында монополияга каршы көрәш федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе җитәкчелеге катнашты. Алар 2009 елдан Гринтага 5 кисәтү ясаган. ПЖКХга карата 11 җинаять эше ачылган, 9 кисәтү җибәргәннәр. 2023 елда контейнерлар мәйданнары булмаган авылларда яшәүчеләргә дә түләү кәгазе җибәрелгән. Есть еще по нескольким населенным пунктам. Шөпшәр ташлау урыннары гына түгел, бу торак пунктларга керә торган юл да юк. Кыш көне халыкның күбесе монда яшәми, хезмәт бер тапкырда күрсәтелмәгән, квитанцияны һәрдаим җибәреп торалар. Бу төбәк операторының җавапсызлыгы. Әлбәттә, без монда мөрәҗәгатьләрне күз уңыннан җибәрмибез. Со стороны регионального оператора, на который, конечно, мы будем реагировать до последнего. Тарифлар буенча дәүләт комитетында әйтүләренчә, быелдан төбәк операторлары эшчәнлеген күзәтү төзелеш министрлыгына йөкләнәчәк. Шулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Кышның иң салкын айы саналган февральдә нигә һава температурасы гадәттәгедән югары булачак? Моны Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән белә аласыз. Бүген Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән Алабуга районына барды. Мондагы махсус икътисади зонада ярым прицеплар җитештерү заводы ачылды. Инвесторы Вагнер Майер Русланд оешмасы әлеге проектка 745 миллион сум күләмендә акча керткән. Яңа 250 эш урыны булдырырга планлаштыралар. Кадрлар мәсьәләсен хәл итү өчен Алабуга махсус икътисади зонасында яңа торак комплексы да төзелгән. Рөстәм Миннеханов анда яшәүче студентлар белән аралашты. Татарстан рәисенең Алабугага эш сәфәре турында тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Раис Республики Татарстан Рустам Нургалевич Миннеханов. Рөстәм Миннеханов катнашында бүген Алабуга махсус икътисади зонасында яңа предприятие ачылды. Ул үз чыгышында илдә йөк ташу күләме артуын әйтте һәм монда җитештерелгән товарга ихтыяҗ зур булачагына ышаныч белдерде. Мы видим, каким образом развивается перевозка, и автомобильный транспорт является одним из основных звеньев. И, конечно же, республика, которая производит самое большое количество тягачей, я думаю, сразу будет комплектовать современными мирового уровня
полуприцепами. Рөстәм Миңнехановка җитештерү комплексын күрсәтәләр. Завод 7000 квадрат метр мәйданда урнашкан. Монда елына 2100 дәнә прицеп чыгарга җыйналар. Заказлар Белоруссия, Казакъстаннан алынган инде. Киләсе 5 елга контрактлар төзелгән. 250 кешегә эш урыны булачак диләр. Производственный комплекс «Аурус» состоит из комплекса сборки. Монысы Аурус автомобильләрен җыю заводы. Рөстәм Миңнехановка эш барышын күрсәтәләр. Монда әлеге маркалы машиналарны 2021 елдан чыгаралар. Вот перед вами представлен шкаф, который собирали студенты по электрическим схемам. Махсус икътисади зонада урнашкан завод резидентларга кадрларны Алабуга политех күллиятендә әзерлиләр. Бүген 18 юнәлеш буенча 2000 студент белем ала. Белем йортында ел сайын 10 000 белгеч әзерләү мөмкинлеге бар. Көннең беренче яртысында шәкертләр заводлардагы махсус җиһазларда эшләргә өйрәнә. Остазлары инженерлар. Төштән соң лекция тыңлыйлар. Наша цель подготовить ребят, которые смогут на себя взять миссию и начать строить новое производство. Яшь белгечләрне торак белән тәэмин итү өчен Алабуга махсус икътисади зонасында яңа торак комплексы төзелгән. 5 катлы 11 йорт салганнар. Анда 4200 кешегә фатирлар бар. Рөстәм Миңнеханов монда яшәүче күллия студентлары белән аралашты. Так, вы откуда родом? Краснодарский край. Набережные Челны. Я приехал в город Уфу, республика Башкортостан. Да. Как вам здесь нравится? Очень нравится. Фатирларны алар арендага алып яшәячәк. Махсус икътисади зонаның арендалы торак салу тәҗрибәсен Татарстан рәисе югары бәяләде. Чөнки кадрлар әзерләү, аларга шартлар булдыру мәсьәләсе бүген бик мөһим ди ул. Фирүзә Мәҗитова, Марат Давыдов, Яңа гасыр каналы. Салават Күпре микрорайонында Казандагы иң зур сырхаухана ачылачак. Аны 30 август республика көненә төзеп бетергән ниятливләр хәзергә эшләрнең яртысы башкарылган. Бүген төзелешне Илсур Мершин карады. Медицина үзәге 60 000 кешегә хезмәт күрсәтә алачак. Ул 3 катлы 10 000 квадрат метр мәйданны били. Монда олылар һәм балалар сырхауханасы, хатын-кызлар консультациясе һәм травмпункт була. Йогышлы авырулар бүлеге һәм ашыгыч ярдәм станциясе эшләргә тиеш. Аның 5 бригадасын оештырырга телиләр. Бинаның бер өлешендә балалар һәм олылар өчен көндезге стационар ачарга җыйналар. Аларда көненә 750 пациентны кабул итү мөмкинлеге булачак. Такой большой объект мы в Казани еще не строили. Безнең Казанда мондый зур объект төзегән юк иде әле. Аны республика көненә өлгертергә телибез. Әлбәттә, акча җитмәү белән бәйле кайбер кыенлыклар бар. Алар тиз арада хәл ителер дип ышанабыз. Россия президентын сайлау кампаниясында катнашучы кандидатлар өчен 15 февральдә Казанда бушлай һәм түләүле эфир вакытын бүлү өчен җирәбә уздырыла. Бу карарны бүген республиканың үзәк сайлау комиссиясе утырышында кабул иттеләр. Дәүләт телеканаллары, радиостанцияләре үз программалары челтәрләрендә кандидатлар өчен билгеле бер вакыт бирәчәк. Тамашачылар агитация роликларын, чыгышларны, дебатларны карый һәм тыңлый да алачак. Традиция буенча эфир вакытын бүлүдә Яңа гасыр каналы һәм Болгар радиосы да катнаша. Исегезгә төшерәбез. Сайлау 15, 16, 17 мартта булачак. Бүгенгә 4 кандидат теркәлгән. Владимир Путин, Николай Харитонов, Леонид Слуцкий, Владислав Дованков. Бүген үзәк сайлау комиссиясе утырышында региональ дәүләт телерадио тапшырулар оешмалары каналларында түләүсез һәм түләүле эфир вакытын бүлү буенча шубага салу турында карар кабул ителде. Шубага салу Казан мәдәни үзәгендә 15 февральдә сәгать 10-да үтәчәк. Контракт буенча хәрби хезмәткә алу дәвам итә. Килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Аны имзалаган очракта Россия оборона министрлыгыннан бер тапкыр 195 000 сум акча түләнә. Шуңа өстәп Татарстан да сафыннан 105 000 бирелә. Казанлыларга башкарма комитеттан 200 000 һәм контракт төзүче эшләгән оешмадан 100 000 сум каралган. Гомумән алганда 600 000 сум килеп чыга. Шулай ук Татарстан рәисе указы нигезендә бирелүче 305 000 сумда гамәлдә бу акча өлешчә мобилизация буенча алынып, яисә хәрби чакырылыш буенча армиягә китереп, контракт төзүчеләргә түләнә. Тулырак мәгълүматны хәрби комиссариатлардан экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герои Татарстана дигән сайттан алып була. Көрәшчеләр генә түгел, тамашачы һәм спорт ветераннары көтеп ала торган зур милли турнир 2-3 февральдә башлады. Муса Җәлил истәлегенә көрәш ярышлары узачак. Аны Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган. Турнирның исеме очраклы сайланмаган. Муса Җәлил узган гасырның 20нче елларында ул вакытта социалистик Татарстан газетасында эшләгән. Быел аның хөрмәтенә турнирны 61нче тапкыр оештыралар. Приз фонды республика беренчелегендәге кебек урыннарга карап 100 000, 70 һәм 50 000 биреләчәк.
Акбарс көрәш сарайында 11 үлчәү категориясендә 40-тан артык команда чыгыш ясар дип көтелә. Көрәшчеләрнең рекордлы саны 10 теркәлгән. Келәмдә ул чакта 435 спортчы очраша. Турнир ачык форматта уздырылганга, бил алышырга күрше төбәкләрдән дә киләләр. Әгәр дә без менә шундый турнирлар белән көрәшчеләрне күбрәк татар көрәшенә тарта алмасак, киләчәктә көрәшләрдә калмаска мөмкин. Татар көрәше, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә әле алдынгы урыннарны алып бара. Бүген 10 меңнән артык кеше безнең көрәшә, шушы көрәшебез белән республикада яңа заман таләпләренә җавап бирә торган спорт корылмалары бар. Хоккей майданчыклары, yüzü бассейннары, университет спорт комплекслар. Бүген 139 спорт төре бар безнең республикада. Җомга көнне Татарстан көрәш федерациясенең президиумы рәисе Марат Әхмәтов җитәкчелегендә утырыш узачак, белгечләр белән бу елга эш планын раслап, татар көрәшен үстерү буенча бурычларны билгелиләр. Әлеге спорт төре БРИКС илләре уеннары исемлегенә дә кертелгән. Алар 12 июньнән 24-нә кадәр узачак. Бу ярышларда Россия җыелмасына керә алган көрәшчеләр катнашачак. Әлеге шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар телибез. Сау-саламат булыгыз. 9-10 һәм 11 февральдә Камал театрында премьера. Туфан Миңнуллин пьесасы буенча «Дуслар җыелган җирдә» спектакле. Иҗатчылар мәңгелек сорауларга җавап эзли. Режиссер Фәрит Бикшентаев. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. 12 февраль Солих Сайдашев исемендәге зур концерт залында Гөлшат Зайнашев истәлегенә багышланган зур концерт. Әлеге җыр бәйрәмендә Салават Фәтхетдинов, Зәйнәп Фәрхетдинова, Ришат Төхвәтуллин, Осаф Валиев, Резида Галимова, Рөстәм Асаев һәм башка күренекле җырчыларыбыз катнаша. 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама театры гастрольләре Камал театрында февральнең 14-15 көндезге 1дә Алаша Лев Толстой, 14 кичке 7дә Сүнгән йолдызлар Кәрим Тинчурин, 15 кичке 7дә Григорий кызын бирә Туфан Миңнуллин, КЦ Московский, ТК Ленина, 12-13 көндезге 1дә Нәгыймә Иркаил Зайдулла. Рәхим итегез. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. Масло подсолнечное «Благо» 9990. Это победа! Көрәш сезоны ачыла. Бай тарихлы, дәрәҗәле бәйге. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган ярышка рәхим итегез. Сезнең өйдә, офиста һәм хәтта дачада яхшы ресторан бар. Айгөл Усманова кейтерингы. Тәмле, хәләл, матур презентация белән меню. Кунаклар килгәнче 2 сәгать алдан заказлар алабыз. Взрослое отношение к праздникам. Скидка до 24% на диагностику половых инфекций и море других подарков в Гемотест. Бриллианты, рубины, изумруды или сапфиры. Ювелирное счастье начинается в салонах Яхант. Наступила бриллиантовая зима. На все украшения с драгоценными и полудрагоценными камнями скидка 50%. Яхант. Рады удивлять. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Февральнең 1 көнендә Татарстанда кабат явым-төшем көтеләм. Хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Кукмара, Арча һәм Биектауда болытлы кар явачак. Көндез температура 5-6, төнлә 6-7 градус салкын. Буа, Тәтеш, Койбышта температура көндез 4-5, төнлә 3-4 градус салкын. Монда да болытлы, кар фаразлана. Чистай, Аксубай, Мамадышта да явым-төшем, тәүлек дәвамында температура 5-6 градус салкын. Түбән Кама, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы, кар көтелә. Көндез һәм төнлә 5-7 градус салкын. Әлмәт, Лениногорск һәм Баулыда болытлы, кар булыр дип фаразлана. Температура көндез дә, төнлә дә -5-7 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлы һава вәгъдә ителә. Зиядә кар явачак. Температура көндез -5, төнлә -4 тирәсе. Болгарда тәүлек дәвамында 4 градус салкын, монда да кар. Алабугада болытлы һава, бераз кар, температура көндез 5, төнлә 6 градус.
Казанда болытлы көн фаразлана, урыны белән кар, көндез дә, төнлә дә 5 градус салкын. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Җил көньяк-көнчыгыштан секундына 4 метр тирәсем, дымлылык 89%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов идем. Сәламәт булыгыз.